Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Жер сүйішілерге қойнар сәлем. Эфирда қойнар хит тапшыруы сіздің білен бір сәғат дауымында мен Айсулу Ғабдинова болашақмын. Ең ілік шуны есігізге түшірем. Дуслар, ұнытмағыз, сіз ел озағында Бұлғар радиосы милли музыка премиясын алашағы жырларыны сойлайсыз. Лойқлыларыны сойлауыны сіздің ихтиярығызға қоябыз, біздің тарафтан тауыш беруге бір неге қатнашу yok. Ғаділік үстін шығары сәләтілер жеңер яқшы жырлар ел хита болар деп үмітленеміз. Һәм шулай ук тауыш беру тәртибен есігізге түшірем. Тапшыру барышында яратқан жырларыңыз үшін шолтыратып тауыш бере аласыз. Һәр жырның өз номері бар, оларыны сіз экраннарда көресіз. Сіздің яратқан жырыңызға берілген номеріні жию, үй телефонларынан шолтырату бушқа. Шулай қатна дауымында 5177 номеріне SMS тауышлар yolлай аласыз. Сөзіне ұзаққа созмай жеңнеріні сызғанып ішке кірішік. Бірінші болып жырлы күрәшке Рифат Зарипов кіріше. Ол бүгінлерде ойласы һәм ижатташ дуслары білән Түркия қияшы астында қызынып қайтты. Аңа матур яллар тілі һәм қайтышына бірінші орын білән сүйіндірек. Мұның үшін әлбәттә сіздің тауышлар керек. Рифат Зарипов, жырның коды 233. Алло, Нәрсә булды, ник алмыйсың? студияда мен жыр яздырам. Җымга төшерәбезме? Әйе, келем. Урамларда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кердең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Алло, Рифат, сәлем. Кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Келем дигәч, келем бит инде. Келем. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Очрашканда күзләремә карамыйсың. Әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп. Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Тик бер генә күз сал миңа. Өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Бары
Рифат Зарипов, урамнарда yolğış qына сені көрдім, бір көрүдө йөрөгүмө шундук кірдің деп жырлый. Шул жырны тыңлап, уйланып йөрдім әлі. Шынлықта тұрмышта бірінші қараштан ғашық болып боламы екен ол? Көплер болады, менімше мұндай мәхәббәтні Хинд киноларында, кетлерде һәм түрік жырларында ғана табып була. Катнашучыларыбыз ничек уйлый икән? Җиң сызганып төпшенә башладым. Һәм беләсезме, күпчелек җырчыларыбыз мондый мәхәббәткә ихлас ышануын әйтте. Мәсәлән, Алсу һәм Флорид Гыйздатуллиннар үзләре үкенәк менә шулай бер-берләренә гашык булганнар. Һәм шул көннән башлап алар бер-берләренә тугрылыклы шушы мәхәббәтне соңгы сулышка кадәр саклап яшәргә ниятлиләр. Бирсен Ходай. Biz оларның жырларына күчәбез, актив рәвештә тавыш юллыйбыз, шалтыратып һәм SMS-лар юллап. Һәрбер башкаручы өчен жыр барышында гына түгел, тапшыру барышында тавыш юллап була. Киттек. Әйдә. Иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җирләргә китеп адашулар, кирәк түгел йөрәк күтәрмәс. Ышанычлы бит ул безнең сөю, күңелләргә җилләр үтәлмәс. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Без булмаган җирдә гөлләр башка, башка төрле сайрый кошлары. Кирәкмәсең мәхәббәтне сынау, яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Бер-береңне якын итүләр. Өзіңә ике тамчы су кебек охшаган кешене очратуга ук син сизмәстән гашык буласың икән дип сөйли галимнәр. Имеш, икегез дә плюс икән, яхшы. Икегез дә минус булып бар дөньясына каршы көрәш алып барасыз икән, бик яхшы. Мин менә моның белән килешмәс идем. Икегез дә бер төсле булганда күңелсез бит. Берегез ут булса, икенчегез су булырга тиештер. Капма каршы булганнар тартыла ди бит. Икесе дә бер төрле сөйләп, бер төрле эшләп йөрсә, мондый мөнәсәбәтләрнең дәвамы бар микән?
Әмна Дина һәм Рафаил Латыповлар язмышыңа язылган булса, беренче караштан да гашыйк буласың дип саный. Гомумән алганда, бу бик дус гаилә өчен мәхәббәт хисе беренче урында тора. Дина ханым, һәр чорның үз мәхәббәте. Тормыш көнкүрешендә бер төрле, очрашып йөргәндә мәхәббәт бөтенләй икенче төрле булырга мөмкин ди. Гаиләдә исә мәхәббәт хөрмәткә нигезләнә дип тормыш тәҗрибәсе белән уртаклашты ул. Нәтиҗә, Дина һәм Рафаил Латыповлар үзләре беренче караштан гашыйк булмасалар да, мондый мәхәббәт барлыгына ышана. Барысы да язмыш кулында диялар. Дина һәм Рафаил Латыповлар җырның коды 237. Киттек. Хөрмәтле тамашачылар, таблицага күз салып алыйк әле, нәтиҗәләр белән якыннан танышып бетик. Әлегә иң күп тавыш җыеп безнең лидерларыбыз янәдән Алсу һәм Илсаф. Илсаф беренче урында. Көтелмәгәндә Илсафка сез 952 тавыш юлагансыз. Икенче урында 800дән артык тавыш җыеп Алсу һәм Флорид Гыйздатуллиннар. Бүген беренче урын көрәш бик кызу булачак. Хөрмәтле тамашачылар, һәрбер җыр өчен сез җыр барышында гына түгел, тапшыру барышында тавыш юлый аласыз. Һәрбер җырның үзенең махсус коды бар. Аларны җыеп сез тапшыру барышында тавыш юлый аласыз һәм инде атна дәвамында 5577 номерына SMS тавышлар юлый аласыз. Нәтиҗәләр күрсәткәнчә, тавыш бирүчеләр саны артканнан арта бара. Әле бит бу тапшыруның азагы түгел, алга таба ярыш тагында кызурак булыр шикелле. Хәер, анысын без рекламадан соң белербез. Безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында.
анда. Турдан-туры эфирда Койнар хит тапшыруын дәвам итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, килгән тавышлары шок катырлык күп дип әйтеп булмый. Әйдәгез әле бер кулга үй телефонын, икенче кулга кәрәзле телефонны алып, шул соннарны арттырыйк. Ни өчен дигәндә, тавыш бирү процессында сез генә катнаша аласыз. Минем дә ошаган җырлар өчен тавыш юлыйзым килә, ләкин миндә андый мөмкинлек юк. Һәм сигезгә төшерәм, сойлап алган җырыгыз өчен хәзер үк тавыш бирә аласыз. Әгәр дә җыр эфирда яңгырап үткән икән, аның өчен тавышлар барыбер кабул ителә. Әгәр дә җыр әлегә эфирда яңгырамаган икән, аның өчен дә тавыш юлый аласыз. Шулай итеп, тапшыру барышында армый-талмый йолдызларыбыз өчен җан атып була. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә икәнен без инде мәктәп партасы артында утырганда ук аңладык. Ләкин күпме кеше бер күрүдә гашыйк булды икән. Минем сораштырулар нәтиҗәсендә бик күпләр. Димәк, белгечләрнең дә беренче караштан туган мәхәббәт чыннан да бар дигән сүзләре дөреслеккә туры килә. Кешегә гашыйк булыр өчен 30 секундтан алып 90 секундка кадәр вакыт җитә икән. Хәзер күршедә утырган кызга, якын тирәдә йөргән егеткә игътибар белән ярты минут карап торыгыз. Гашыйк булып булдымы? Миңа калса, бары җырларда гына шулай тиз арада гашыйк булып буладыр. Мәсәлән, Илсаф башкарган җырда. Балынарда ерин жиям жилек, тәтиялар үрем гүлләрдән. Буладым гашыйк, ахры ала алмыйм күзләремне синең күзләрдән. Шәшекләрнең ай төсләре ашык, аллы гөле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мине тақыя, булсын дип күзең төсләре. Шәшек бәйләмнәре кышак тулы, тәкиялар үрдем исән син. Ярсып тибә йөрәк дигәннәре, шәшләремә кагылып үтсән син. Шәшекләрнең ай төсләре ашык, аллы гөле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мине тақыя, булсын дип күзең төсләре. Кыңгыраудай зәңгәр күзләреңә, ай килешә шәшәк тақыяң. Мәңгелеккә бергә булып иткән, иркән диеп дәшү бар хыял. Шәшекләрнең ай төсләре ашык, аллы гөле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мине тақыя, булсын дип күзең төсләре. Җәйләр җиткәч гизик болыннарына, сайрар кышлар бездән көнләшсен. Бергә тибеп, куш йөрәкле парлар, бәхет табып безгә киңләшсен. Шәшекләрнең ай төсләре ашык, аллы гөле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мине тақыя, булсын дип күзең төсләре. Шәшекләрнең ай төсләре ашык, аллы гөле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мине тақыя, булсын дип күзең төсләре. Шәшекләрнең ай төсләре ашык, аллы гөле икән үзләре.
Kangıraudan ürden mini takıya Bulsun deyip güzel tüsleri Şaşıkırın ay tüsleri aşık Allı gülüyken üzülleri Kangıraudan ürden mini takıya Bulsun deyip güzel tüsleri Иса башқаруындағы жырны тыңлап бұздық, әлігі жыр үшін 2000-ден артық тауыш келді. Тауышларыңызны артырыр үшін тоғын да активырақ шолдыратыңыз һәм SMS юлағыз. Топшыру озағында біз отна жеңушісін ашықлаяшақпыз. Бәлки, Илсаф лидерлар әтінде бұла олар. Біз аңа уңышлар тілебіз һәм оның жонатарларына активлық жетізлік тілеп қолабыз. Жырларының кодлары экраннарда, телефонларығыз, қолларығызда деп ұшанып қалам. Бірінші қараштан болған мәхәббәт тоғын қойсы ұшырақларда туарға мүмкін. Экстремаль ситуациялерде. Мәселен, парашюттан тандем білән секіргенде сен өзіңнің инструкторыңа ғашық бола аласың, лифта бекленіп қалғанда көршіңе, һәм жетекшің сені сөккен вақытта сенің үшін сөз қотқан хизметтешіңе. Шуңа күрә дә лифта бекленіп қалу қорқынышы бар екен, өзіңізге ұшаған кішіні ізлегіз. Диана Тажиддинова да ғадәттен тыш шортларда ғашық була. Диана бик жидди конкурста бір де тоныш болмаған кіші білән бірге дейіш була, өзінің партнерын ул сәхнәдә генә күрә һәм шундук бу минем кеше дип уйлап куя. Ышанмаслык ләкин факт алар бүгенгәчә бергә. Диана бүгенге көнгә кадәр шушы мәхәббәт дулкынында яши һәм үзен бик бәхетле хис итә. Оның жырына күчәбез, актив рәвештә тавышлар юлыйбыз. Минем алдымда инди сынаулар куярсың тагын күңел түренедә ниләр ятканын ничек итеп беләр аңлатым җаным ялгызда түгел барлыда түгел хисләр булса да мәхәббәт түгел Ялгызда түгел, парлыда түгел,
сіз телефонны еш қоланасызмы? Мәселен, менің тонышларым бигрәкте ешлер телефонны қоларынан түшірмейлерді. Керекме, юқмы, яңалық бармы, юқмы, күзләр гел телефонның экранына төбәлген. Уяну белән кул телефонга тортыла, иртәнең 15 минуты шуңарда үтә. Йоклар алдыннан да телефонга тәмле төшләр теләп ятабыз. 21 гасырның ширинде ул бер нәрсә дә эшләп булмый. Хәзер дә күпләрегезнең кулында шул телефондыр инде. Әгәр шулай аңардан да бер файдалы эш эшләгез әле. Ошаган җыр өчен шалтыратып тавыш бирегез. Җырларның кодлары экраннарда. Чираттагы катнашучыбыз Илзидә Госманова мондый мәхәббәткә ышанып кына калмыйча, аны үзе кичергән. Һәм бу турыда ул болай дип сөйләде. Ярату, гашыйк булу көтмәгәндә килә, теләп тә сорап та алып булмый торган хис ул. Газаплы, ләкин күңелгә рәхәтлек бирүче хисне бала чакта мин дә кичердем. Үземнән күпкә зур бер абыйга гашыйк булдым. Ул минем мәхәббәтне белмәгәндер дә дип искә ала ул. Ире белән Илзидә яңа ел төнен каршылаганда таныша. Бер-беребезгә шушы сихри төндә гашыйк булдык. Аннан әле 4 ел очрашып йөрдек. Аны армиядан көтеп алдым. Аннан соң гына гаилә кырдык дип сөйли ул. Менә моннан соң ничек инде мәхәббәтнең барлыгына бер күрүдән гашыйк булдым диюләргә ышанмыйсың. Илзидә Госманова, җырның коды 234. Teliyəş, qızıl balam, şıq cəməldi üzünü də, məxəbbətini sağış etdin, tır almadın sözünü də, düşlərimə girə alanı da qızıl balam, şunda mini gidersin deyip Alıdanam eli haman Düşlerime gire alanı da kızıl balam Şunda mini gidersin deyip Alıdanam eli haman Alam Türkiye kızıl balam Yazların şeşek ota Şulak şeşkelerge qarab Күңелім сиңа қайыта Düşlerime kire alanı da kızıl balan Şunda mini gidersin deyip Alıdanam eli haman Düşlerime kire alanı da kızıl balan Şunda mini gidersin deyip Alıdanam eli haman Yaktı olan kızıl balam Hatireler uşağı Utan olup suğa salar Məhəbbətinin quşağı Düşlərime girə alanı da qızıl balan Şunda mini kütersin deyip Alıdanam eli haman Düşlerime girə alanı da kızıl balan Şunda mini kütersin deyip
Aladan ameli haman şunda mini kütersin deyip Aladan ameli haman Aladan ameli haman Жилекли жейлерінің ұнытолмамын емен. Бортик елқаулар ешлер бик тығыз болушылар ғына бұл күнлерде жилекке бармыша қолғандыр. Социаль шилтерлерде де көплер ірі-ірі қызарып пішкен қойын жир жилеклері білен мақтана. Жилектің темлі болуынан тыш тоғын нинди файдалы yoqlары бар екенсің. Организмны нашар мәддәләрдән чистартасын килсә, жилек ашарға керек екен. Анда клетчатка күп, шикәр күләме аз. Аны аш казаны, ишәк, бауыр, артрит, ревматизм, подагра ауруларыннан мәддәләр әйләнешен көйләүдә кулланырга мөмкин. Җилеккә йогурт, сөт, кефир, эремчек кушып ашауда файдалы. Киптерелгән яфракларын исә шәйтеп эчегез. Җилек яфрагын кайнату аның файдалы үзлеген киметә, шуңа күрә аны төнәтергә кирәк. Шәйнеккә бер уч яфрак, аңа 300 мл кайнар су салып төнәтәсе. Аны көнгә 2 мәртәбә бер шына ягы эчәргә тәкъдим ителә. Шәйгә бал, җилек вареньесы да кушырга ярый. Әйтик, кайын җиләге яфраклары эфир майлары С витаминына бай, аны кан басымы югары булганда, хатын-кыз ауруларыннан, буыннар авыртканда, бөердә тош булганда, аш казаны җәрәхәтеннән интеккәндә кулланырга була. Әмма алдан табиб белән киңәшләшергә кирәклеген дә онытмагыз. Әлгә дәвам итәбез. Кызлар гына түгел, егетләр дә беренче күрүдә гашык булуга ышана һәм чираттагы катнашучыбыз Риназ Әхмәтов та мондый хисләр кичергән. Дәвамлыгына килгәндә, бар тик җаваплы мәхәббәт булса гына аның киләчәге булырга мөмкин дип уйлый җырчы. Шулай ук яшь үсмер чакларында искә төшереп алды. Яшь чакта гашык булу бер төрле икән, үсә төшкәч, башка акыл кергәч, гашык булу бүтән төрле хисләр белән үрелә. Мәхәббәтсез яшәү түгел икәненә төшенәсең һәм ничек тә аны саклап калу турында уйлана башлыйсың, диде ул. Бүгенге көндә тормыш иптәше белән мәхәббәт сәгадәттә яшәүләренә шөкер итеп яши Риназ. Риназ Әхмәтовның җырын тыңлыйбыз һәм тавышлар юллыйбыз. Шибәрлеген күреп хәйран калам, нуры бөркелә асы йөзеңнән. Әйтче иркәм, нинди гүзәл гөлсин, кайсы бакчаларда үселгән. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгасың минем каршыма. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгасың минем каршыма. Уйларымда синең елмаюың, колагымда моңлы тавышың. Син яраткан розаларга карап, басыладыр хисем сагышым. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгасың минем каршыма. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгасың минем каршыма. Кочагыма алып иркәлимен, иреннәрең татлы балгына. Гомерлеккә мине сөеп туймас, назлы гөлем булып калгына. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син
Әлі жилекке барып үлгірмеген сіз екені боршылмағыз. Біріншіден, әлі жилек жиырға қазірде соң түгіл. Тапшыруыбызны қарап бітіргеннен соң шилеклеріңізні көтеріп жилекке шығып кетерге бола. Екіншіден, жилек жиырға yoratмайсыз екен, оны бит сатып алырға да бола. Көп мөрәк екен соң жилекнің бәйесі. Гәжетлер хабар етуінше, бір майонез жилегі қойын жилегін 280-300 сумнан саталар. Бақша жилегінің килограммы 120-140 сум тұра. Жир жилегі бұйыл соңырақ піше башлаганға ма, онысын қыйметрекке килограммын 200-250-ден берелер. Бақшаларда қорлыған шия крыжовник үлгірігі ертерек әлі, йоқынша тоғын бір отна керектір. Әміне жилек жеміш үстіру білән мақсус шығылана тұрған құжалықларда қура жилегі шия крыжовник пәшкен екен енді. 200 граммлы стакандағы қура жилегі 100 сум, крыжовникінің 1 килограммы 200 сум, шенікі 250 сум тұра. Кісіге қайраңғына сұқса да, шірке ошатып ейсі ісіде жилек жиып тұрасы болмай. Әміне яратқан жырығыз үшін тауыш беру сіздің финанс халіңізге хеш кінеде зиян салмас, шынки үй телефонларынан шалтырату бошқа. Девам етеміз. Рүстем Асаев бик хишшән һәм ғашық болушан кеше. Мұны өзі дә яшырмей, ләкин ғойләлі икәнлеген бір вақытта да ұнытмай, һәм шикләрдән шықмауын айтты. Әміне Бәшира Насыровының ғойләсі шушы бірінші көрілегі мәхәбәт білән башланып кеткен хиснің матур дәвамы. Шуңа, Бәшира апа, мұндай мәхәбәтнің барлығына ышанасызмы деп сұрауының мәғнәсі юк, барысы да өзіннән өз аңлашыла. Бәшира Насырова, Рүстем Асаев, жырның коды 236. Исіңдәме, искән җилләр, исіңдәме, көндәме, таң алдында зөһрә йолдыз, безне алдан йөрткәне. Таң алдында зөһрә йолдыз, безне алдан йөрткәне. Истә, айлы кичләр, ярымның ирентәме, сөйгән ярсыз туган илсез, каламы яшәү яме. Сөйгән ярсыз туган илсез, каламы яшәү яме. Исеңдәме, туган ягым, бырма юлларын, узган яшьлек шул юлларда, кышын карларын ярып. Узган яшьлек шул юлларда, кышын карларын ярып. Күз алдында туган ягым, олы юлның тузаны. Тик күрмәдем шул юллардан яшьлегемнең узганын. Тик күрмәдем шул юллардан яшьлегемнең узганын. Исеңдәме, аккаеннар, каен суның тәме. Сөйем дигән назлы сүзләр, төшеңдәме, өндәме. Сөйем дигән назлы сүзләр, төшеңдәме, өндәме. Истә һаман аккаеннар, каен суының тәме. Таң алдыннан зәһрә йолдыз, безне алдан йөрткәне. Таң алды
zıhra yıldız bizni aldan yırtkanı. Toңылында zıhra yıldız bizni aldan yırtkanı. Bizni aldan yırtkanı. Hürmetli тамашачылар, тоғын бір қот нәтижелерге көз салып алайық, әлі нендей өзгерішлер бар мекен? Біздің лидербіз олышынмаған ул шулайық Ильсаф, оңа сіз 4294 тауыш юлағансыз. Оның ояқларына басып баралар Олсу һәм Флорид Ғиззатуллинар, олар 4200 тауыш жиғаннар. Үшінші орында әліге Ришат Шейхетдинов. Рифат Зарипов, Дина һәм Рафаил Латиповлар ижатын яратушылар активрак булыгыз, башкаручыларга сезнең игътибарыгыз кирәк. Ләкин ярыш әле дәвам итә, барысы да үзгәрергә мөмкин. Дәвам итәбез. Ришат Шейхетдинов та матур кызларга карап күз сирпеп алырга яратуын, тик иң зур һәм көчле мәхәббәте хатыны Айгөл. Айгөлгә Ришат бер күрүдә гашыйк булган. Шушы беренче минутлардан инде егет оны бер мизгелгә дә күз уңыннан җибәргә теләмәгән. Гомумән Айгөл белән Ришат мәхәббәтен Лейла Мәҗнүн, Ромео Джульетта мәхәббәтләренә тиңләргә булыр иде. Ләкин синешкә ул геройлардан аермалы буларак, яшьләрнең мәхәббәте бүгенгәчә дәвам итә. Быел аларның бергә тормыш коруларына 9 ел тула. Афәрин. Моннан соң да беренче никах кичен онытмагыз диеп бәхет кенә телисе кала. Чырны тыңлыйбыз. Aşkıma sinmini yuğaldırga, yüreğinden sızıp taşlarga. Durmuş yolu tik başlandığına, nige yağığı sudan başlarga. Sin unutma bizni nikah kişi, vəqdələrin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dürləp yansın, kalsın bizden sağınıp süylerge. Sin unutma bizni nikah kişi, vəqdələrin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dürləp yansın, kalsın bizden sağınıp süylerge. Sevgili berelerdegine, niga aşılganın kütmezke. Ağırlıklar kilse ikev berge, niga jidekleşip ütmezke. Sin unutma bizni nikah kişi, vəqdələrin yürek türünde. Biz qafızlan uşaq dürləp yansın, kalsın bizden sağınıp süylerge. Min bitsin tevgi məxəbətin, Xuday birgen saqla ömürge. Dünya bulgaç türlü haller bular, erinde salması yen gönülge. Sin unutma bizni nikah kişi, vəqdələrin yürek türünde. Biz qafızgan uşaq dürləp yansın, kalsın bizden sağınıp süylerge. Sin unutma bizni nikah kişi, vəqdələrin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dürləp yansın, kalsın bizden sağınıp süylerge. Biz qabızgan uşaq dürləp yansın,
sizlerge Kalsın bizden sağınıp silerge Bir күрүден гашык болуу гомумән барлык артистларга да хас дип уйлый Лилияна Ерназарова. Ижод кешесе даими рәвештә гашык булырга сәләтле. Нәкъ менә шушы хис аңалга таба ижод итәргә, хисле номерлар, чыгышлар ясарга, җырлар, шигырьләр ижод итәргә ярдәм итә дип уйлый ул. Ләкин гыйшык хәле белән җил безәклекне бутарга ярамый. Үзе ирек яратса да, сөйгәнен һәр даим ут астында тотырга ярата Лилияны. Юк, көнче түгел. Тик артык җәйлеп китәргә дә ирек бирмим. Минем белән аңа бер дә күңелсез түгел дип өсти ул. Лилияна Ерназарова, җырның коды 235. Киттек. Ирекем синең назлы карашыңны көндә төштә күреп уянам йомшак алсу татлы иренеңне күпме үпсәм үбеп туя алмам Иңенәреңә куеп
Күн түрі эфирде қойнар хит топшыруы дәвам ите. Бу атнаның 10 иң қойнар хитын тыңлап уздық, тауыш беруіне туқтаттық. Башқарушыларыбыз арасында ең көп тауышыны Илсап жиді. Құтлыбыз. Икенче атнада нәтижелері нинди булыр, мұны бары тексіз хал итәсез, дуслар. Исегізге түшірем, яраткан жырларыгыз үшін атна дәвамында 5177 номеріне SMS тауышлар да йолый аласыз. Сізге яхшы яллар, уңышлы атналар, күтәренке кайф теләп, мин Айсылу Габдинова бүгенге сезнең белән сау булашам. Мин сезне яратам. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә.